Ханановка музысы Люция иптәш болды. Кырмыскалы районның Күлләр ауылының кызы. Аның белән бергә ике кыз үстерделәр алар. Бөтен җырларының иң беренче башкаручысы да ул булды. Кызганычка каршы 8 ел элек вафат булып китте. Әмма аның исеме җырларда калды. Рәхмәт сиңа, тормышында юлдаш булды. Рәхмәт сиңа, юлларында кояш булды. Йөрәкләрнең ялкынына ушак тапты. Мәхәббәт дип аңа икәү исем тапты. Рәхмәт сиңа, эшләремдә юлдаш булды. Җырларым тавамлаштырмас, моңдаш булды. Мин һаман да синнән ала белгән көчем, моңнар аша бүтәннәргә бирер өчен. Син лаеклы ихтирамның иң зурына. Шуңа тойгын сыймай, һәм сыймас җырыма. Хөрмәтле дуслар, бүген бездә Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният эшмәкәре, Татарстанның Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, мәшһүр композитор Рим Мәхмүт улы Хәсәнов. Сабын қойды, орамдар
Her bir resesinden